Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Amma ba'd. Dərslükdə barcha maqtav, hamd, hamsana aləmlərin Rabbisi, hocası, həm tərbiyəçisi Allah subhanahu wa ta'ala layiqli. Şəhadət kitarım Allah'tan başqa ibadətə layiqli haq ilah yox. Hem Muhammed Abdullah oğlu anın son elçisi, hem peygamberi. Allah Rabbimiz bizlerini bu dünyaya bar kıldı. Hem öz rahmeti bilen bizlerini bu dünyada yalğız, yardımsız kaldırmadı. Yok, Allah ol rahimli, ol merhametli, hem ol öz kullarına özünün merhametliliğini körsetti. Özünün şiksiz nimetlerini bizge berdi, hem berip tura her daim. Allah Rabbimiz ayta: "Ve in ta'uddu ni'metallahi la tuhsuha." Eğer de siz Allah'ın sizge bergen nimetlerin, böleklerin sanab bitirge tırışsağız, siz alarını sanab bitir almayacaksınız diye. Hakikatte de şolay. Adam balası bu dünyada tumuştan birli nimet işinde yaşayır. Allah Rabbimiz bizge berdi akıl, qol, ayaq, көз hem qulaq. Berdi bizge selametlik, berdi bizge güç kuvvet, berdi bizge sular havasın, yaktı kıyaşın, berdi bizge türlü rizikların, jilek jimişler, yeşilşeler, türlü tirlikler, hayvanlar. Bunların barısında hakikatte adam balası sana bitirge tilese ömrü boyu oturup da sana bitire almaz. Şolayık Allah subhanahu wa ta'ala bizge berdi ruhi baylık, berdi bizge din nimetin. Allah Rabbimiz Luqman suresinin 20. ayetinde barşa nimetlerin bizge iske düşürüp eyte: وَأَسْبَغَ عَلَيْكُمْ نِعَمَهُ ظَاهِرَةً وَبَاطِنَةً. Hem ol sizge özünün aşık hem yaşırın nimetlerin kubitip berdi. Aşık nimetler göz bilen köre alatırgan, kulak bilen işitip, tutup qarab bulatırgan nimetler. Hem şolayık yaşırın nimetler. Ol iman, ol Allah Teala'ga ışanu, ol din, көңіл tanışlığı, Allah Teala'ga qarata muhabbet, ümitlenu, Allah Teala'nın aşığından korku, barşa көңілdə bulgan hayırlı hisler, bunlar barısı da nimet, Allah Teala'nın bölegi dip sanala. Hem bugünkü qagide biz şoşa nimetler bilen beyli. Aytkanibizcha, ozgan derste Allah Rabbimiz subhanahu wa ta'ala bizlerini bu dünyaya bar kıldı. Hem bu dünyada bizni sınar için getirdi. Hem şu sınavda, sınav meydanında türlü kagideler belgiledi. Hem şu kagidelerinin birisi bugünkü kagide şükür itu artu'nun sebebi diye atalım. Şükür itu ol artu'nun sebebi. Bu kagide İbrahim suresinin 7. ayetinden alına. Allah Rabbimiz ayta: وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَإِنْ شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَإِنْ كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيدٌ. Senin Rabbin ilan etti. Eğer de sizin Rabbiniz ilan etti. Eğer de siz şükür etseniz, ol sizge arttırıp bereşekmin dedi. Yani bu ayetten açıklana Allah Rabbimiz aytdı: eğer de siz mena şükür etseniz, min sizge arttırıp bereşekmin dedi. Demek şükür etu ol artu'nun, nimetlerinin tağı da kubeyu'nun bereketli buluğunun bir sebebi bulup dura. Lakin kızganışka karşı adam balası bulgan nimetlerini görebilmeyi, nimetlerge şükür itebilmeyi. Köpçülük kişi öz vakıtın nimet beruşi
нигъмәтләрне бүләк итүче Аллаһ Тәгалә турында уйламый, бирелгән нигъмәтләрне файдаланып, вакытларын шунда уздырып бетерәләр. Ләкин нигъмәт беткәннән соң гына инде уйлана башлыйлар. Шуңа да галимнәрнең берсе әйтә, әгәр дә син Аллаһ Тәгаләнең нигъмәтләрен аңларга телисең икән, ул вакытта күзеңне йом ди. Аллаһ Тәгаләнең сиңа нигъмәтләрен, биргән нигъмәтен аңларга телисең икән, күзеңне йом. Әйе җәмәгать. Кайчан адәм баласы булган нигъмәттән мәхрум калса, шул вакытта гына аны кадерен белә башлый. Күзен йом дигән сүз, ягъни күзеңне йомганнан соң син карашның, күз белән күрү сәләтенең нигъмәтен таный башлыйсың. Колагыңны капласаң, ишетү сыйфатын таный башлыйсың. Ишетү нигъмәтен кадерли һәм таный башлыйсың. Һәм һәр вакытта шулай. Шуңа да әгәр дә без дөреслектә дә нигъмәтләрнең кадерен белергә телибез икән, карыйк үзебездән башка кешеләргә. Мал мөлкәтебез бар икән, карыйк үзебездән түбән яшәүче, фәкыйр, мискин булган кешеләргә. Без сәламәт, ныклы икәнбез, карыйк, ширле, төрле авырулар белән сыналган кешеләргә. Аларны күрсәк, алар турында уйлансак, без һич шиксез шөкер итербез. Адәм баласы кызганычка каршы карый, үзеннән өстә булган, үзеннән байрак булган, үзеннән дәрәҗәлерәк, югарыда булган кешеләргә, шуларга кызга. Ләкин үзендә булганына шул вакытта шөкер итми. Пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям безгә иң күркәм үрнәк булды. Һәм ул йоклар алдыннан шундый дуга кыла торган булды. Алхамдулиллахи аллази ат'амана ва сaqana ва кафана ва авана ва кам мимман ла кафия лаху ва ла маъва. Безләрне ризыкландырган, безгә су эчерткән, безгә яшәр урын биргән һәм безне тәэмин иткән Аллаһ Тәгаләгә барча мактаулар булсын. Бит күпме кеше бар ди, кемнәрнең яшәр урыннары да юк, һәм кемнәрнең тәэмин итүчесе дә юк. Шуның итеп, ягъни Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям искә төшерә торган булган, уйлана торган булган нигъмәтләр турында. Аллаһ Тәгаләгә мактауларын әйтә торган булган, биргән ризык өчен, биргән су өчен, ятар, йоклар урын өчен, һәм тәэмин итү, һәм тәэмин иткән өчен. Һәм әйтә иде, күпме кеше бар бит ди. Алар тәэмин ителмәгән, аларның яшәр урыннары юк, аларның ашар ризыклары да юк, эчәр сулары да юк, хәтта кайбер кешеләрнең. Һәм бүгенге көндә дә андыйлар бар җәмәгать. Шулар турында уйланыйк. Шулар турында уйлансак, бездә булган нигъмәтләрнең кадерен белербез. Шулай ук галимнәрнең берсе бер вакыйганы искә ала. Бер вакыт ди, мин бер ширле кеше янына кердем. Ширле кешенең хәлен белергә кергән идем ди. Һәм ул ширле кеше ыңгырашып, зарланып ята иде. Һәм мин аңа әйттем, уйлан әле шул кешеләр турында, кайсылары урамда, юлда яшиләр. Аларның йоклар урыннары да юк, аларны караучылар да юк. Син монда йортыңда, синең бар караучыларың, сиңа ярдәм итүчеләрең ди. Шуның белән чыгып киттем. Икенче юлы аның янына кергәч, аның хәлен белешергә, бу ширле кеше зарланмый иде, һәм бер дә ыңгырашмый иде. Ләкин мине күргәч әйтте, искә төшер шул кешеләрне, кемнәр урамда яши, урамда калды. Аларның бит урыннары да юк, һәм аларга ярдәм итүчеләр дә юк дип. Шушы сүзләрне искә төшерде ди. Ягъни бу кеше, шушы ширле кеше хәтта үзе авыр хәлдә, ләкин аннан да авыррак хәлдә булган кешеләр бар. Шуны белергә кирәк. Ягъни кеше нинди генә авырлыкта булмасын, һәр вакыт аннан да авыррак хәлдә булган кеше бар. Ширле булсын, аннан да ныграк ширләүче бар. Мескин, фәкыйр булсын,
аннан да авыррак дәрәҗәдә яшәүчеләр бар. Шулар турында уйларга кирәк. Һәм үзеңдә булганына шөкер итәргә кирәк. Һәм үзеңдә булганына шөкер итсәң, Аллаһ Раббың сиңа арттырып бирәчәк, һич шиксез. Аллаһ Раббың сиңа арттырачак, сиңа бүләкләрен тагы да күбрәк бирәчәк. Ләкин әгәр дә син шөкер итсәң, әгәр дә зарланып торсаң гел, басы җитми, тигесе җитми, тормыш авыр, ничек яшәргә, ничек бөтенесенә булдырырга, ничек тәэмин итәргә, ул вакыт Аллаһ Раббың сиңа шушы шөкерсез яшәгән өчен тагы да авырайтачак хәлене. Чөнки без укыган аятта Аллаһ Раббыбыз әйтте: "Ва издәзәна раббукум ла ин шакартум ла азиданнакум." Һәм сезнең Раббыгыз игълан итте, шөкер итсәгез мин сезгә арттырырмын. "Ва ла ин кафартум инна азаби ла шадид." Әгәр дә сез биргән нигъмәтләргә көфрлек кылсагыз, ягъни шөкерсез булсагыз, дөреслектә минем газабым каты диде. Шуңа да галимнәр әйтте, әгәр дә кеше биргән нигъмәт өчен шөкерле булса, Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт сүзләрен әйтсә, шушы нигъмәтләрен бары тик хәерле юлда кулланса, Аллаһ Тәгалә аңа арттырыр һәм бәрәкәтен бирер. Әмма дә ләкин әгәр дә ул шөкер итмәсә, биргән нигъмәтләрне таный белмәсә, ул вакытта шушы нигъмәт аша Аллаһ Тәгалә аны газаплар диде. Бу дөньяда ук. Ягъни мисал әйтеп, әгәр дә кемгәдер Аллаһның рәхмәте белән балалар бирелгән. Балалар ул зур нигъмәт. Һәм Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә кешегә бирде бала, ләкин ул шушы баланың бирелүенә шөкерле булмады. Аллаһ Тәгаләгә хәмд сүзләрен әйтмәде, һәм баласына тиешле дини тәрбия бирмәде. Ягъни шөкерле булмады дигән сүз шулай ук. Чөнки ул бирелгән нигъмәтне хәерле юлда кулланмады. Бала бирелде, бала бүләк ителде, ләкин ул аңа дини тәрбия бирмәде. Дин юлында алып бармады. Ул вакытта бу кеше шушы баласы аша газаплана. Баласының итәгатьле булмауы белән, каршы әйтүе белән, әти-әнисенә хыянат кылуы белән, шуның белән кеше газаплана. Яисә кешегә мал бирелде, байлык бирелде, ләкин ул шөкер итмәде. Шөкерле булмады, биргән байлыкны хәерле юлда кулланмады. Аллаһ Тәгаләгә рәхмәт сүзләрен әйтмәде. Шушы малы аша Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә аны шулай газаплый. Беренчедән аның күңеленә шушы малга карата мәхәббәт тудыра. Шушы мал турында гына уйлый, байлык турында гына кайгыра. Бөтен төннәрен йокламый, күңел тынычлыгы югала. Һәм шулай ук шушы малын Аллаһ Раббыбыз Субханаһу ва Тәгалә киметә, үзеннән ала. Шуның белән кеше газаплана. Шулай ук зур нигъмәтләрнең берсе ул гаилә. Гаилә һәм әгәр дә бер ир кеше өйләнде икән, яисә хатын-кыз кияүгә чыкты икән, аларга Аллаһ Тәгаләнең нигъмәте бирелде дигән сүз. Ләкин әгәр дә алар гаиләләрендә, шушы тормышларында Аллаһ Тәгаләгә шөкер сүзләрен, хәмд сүзләрен әйтмәгән булсалар, һәм шушы гаиләләрендә бер-берләрен хәерлелеккә, яхшылыкка өндәмәгән булсалар, гаиләләрендә бозыклык, гөнаһ гамәлләр таралган булса, өйләрендә харам ризыклар, харам мал тыелган, төрле тавышлар, музыкалар булсынмы, тыңланыла икән. Ягъни гаиләдә дини тәрбия юк икән, гаиләне әгәр дә алар хәерле юлга юнәлдермәделәр икән, димәк шөкер итмәгәннәр дигән сүз. Һәм шул вакытта Аллаһ Тәгалә аларны газаплый. Ирне газаплый хатыны аша, хатынны газаплый ире аша. Әгәр дә алар шөкер итеп, бер-берләренең хакларын үтәп, бер-берләрен хәерлелеккә өндәмәгән булсалар. Һәм бу һич шиксез шулай. Чөнки Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә әйтте бит: "Ва ла ин кафартум инна азаби
ләшәдид. Әгәр дә сез күфрлек кылсагыз, биргән ниғмәтләргә шөкер итмәсәгез, ул вакытта минем газабым каты диде. Ничек соң шөкер итү тиешле бирелгән ниғмәтләргә? Шөкер итү ул беренче чиратта Аллаһ Тәгаләнең сиңа биргән ниғмәтләрен тану белү. Ягъни син кабул итәргә тиешсең, хакыйкатьтә бөтен миндә булган байлык, ниғмәтләр, алар Аллаһ Тәгаләнең бүләге. Мин үземнең бер нәрсәм юк. Мин мискин, мин фәкыйр, мин Аллаһ Тәгаләнең кулы. Миндә бу байлык бар, чөнки Аллаһ Тәгалә миңа бирде. Шуны танырга кирәк, һәм аңларга кирәк. Шуны аңлаганнан соң, үзеңне түбәнчелеккә төшереп, Аллаһ Тәгалә каршында башыңны иеп, шөкер сүзләрен, хәмид сүзләрен, мактау сүзләрен Аллаһ Тәгаләгә әйтергә кирәк. Эй Раббым Аллаһ, сиңа барча мактау, хәмид, фәна. Мин мискин идем, мин фәкыйр идем, син миңа байлык һәм ризык бирдең. Мин ялангач идем, син миңа кием бирдең. Минем гыйлемем юк иде, син минем гыйлемемне арттырдың. Мин динсез идем, мин адашкан идем, син мине туры юлга күндердең. Һәм һәрбер ниғмәт өчен шулай шөкер итү тиешле. Эй Раббым Аллаһ, минем гаиләм юк иде, син мине гаиләле иттең. Эй Раббым Аллаһ, минем балаларым юк иде, син миңа нәсел бирдең, балалар бирдең. Эй Раббым Аллаһ, син миңа намаз укырга мөмкинчелек бирәсең. Рамазан айында ураза тутырга форсат тудырасың. Һәм шулай итеп шөкер итү кирәк. Һәм әлбәттә, хәмид сүзләрен әйтү белән, Аллаһ Тәгаләгә мактау сүзләре әйтү белән генә шөкер итү шикләнми юк. Иң әһәмиятлесе булып тора, бирелгән ниғмәтләрне Аллаһ Тәгалә сөйгән юлда куллану. Мал-мөлкәт бирелгән икән, ул мал-мөлкәтне бары тик хәләл юлда гына куллану. Ул малыңнан садакасын чыгару, зәкәтен бирү. Аллаһ Тәгалә сәламәтлек, көч-куәт биргән икән, аны гөнаһ кылуга сарыф итмәү юк. Хәерле гамәлләрдә намазларны торгызу, фарызларын, өстәмәз намазларын торгызу, уразаларны тоту, мөселманнарга ярдәм бирү, ярдәм итү, хәерле эшләрдә катнашу. Шул була сәламәтлек өчен шөкер итү. Шулай ук балалар бирелгән икән, балаларга дини тәрбия бирү. Акыл бирелгән икән, гыйлем аларга, дини гыйлемеңне арттыру, Коръән укырга өйрәнү. Һәм һәрбер нинди генә ниғмәт булмасын, аны адәм баласы Аллаһ Тәгалә сөйгән юлда кулланса, ул шөкер иткән булыр. Әмма дә ләкин бозык юлда, гөнаһ юлында куллана икән шушы бирелгән ниғмәтләрне, димәк ул шөкер итми. Ул ниғмәтләргә күфрлек кыла. Һәм ул кешегә Аллаһ Тәгаләнең газабы бу дөньяда да шушы ниғмәт аша булачак, һәм ахирәттә дә Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә үз газабын аңа әзерләп куйды. Эй Раббыбыз Аллаһ, сиңа барча хәмид һәм мактау сүзләребезне әйтәбез. Дөрестлектә без мискин һәм фәкыйр, без синең ярдәмеңә мохтаҗбыз. Без адашкан идек, син безне туры юлга күндердең. Без мискин фәкыйр идек, син безгә байлык бирдең. Син безгә шушы Рамазан айларына ирешергә мөмкинчелек тудырдың. Эй Раббыбыз Аллаһ, синең биргән ниғмәтләреңә шөкерле булып, аларны бары тик син сөйгән һәм яраткан юлларда гына кулланырга насыйп ит. Субханакаллаһумма ва бихамдик, ва ашһаду ан ла илаха илля ант, астагфирука ва атубу илейк.